Чаваш челги бурчухне тынже путмейді. Кодаму мелис, истяму И туған тіл, и матур тіл, әткәм әнкәмнең тілі. Исәнмесез, сіз Татарстан 24 телеканалында туған тіл тапшыуын қарайсыз. Сізнің білән Гүлүсә Сыңғаттулина. Бүгінгі тапшу татар шағирлері, татар шиғриятының милли қимметі, үткәні һәм бүгінгісі туған тілні сақлау һәм үстерүдәге өлеше хакында. Біз тапшыруларыбызда еш қына татар шиғрияты темасына мөрәҗәгать итәбез. Чөнки татар халқы шагыйрьләргә бай һәм шиғриятны аеруча да ярата. Еш қына кешеләр күңелдәге хисләрен, башкаларга булган мөнәсәбәтләрен, хәтта бәйрәмнәрдәге котлауларын да шигырь юллары аша җиткергә ярата. Бу юктан гына түгелдер, халкыбызның аеруча да шигъри җанлы булуыннандыр. Татар шигъриятының 1000 елларга сузылган данлы тарихы бар. Аның һәр дәвре үзенчә эчтәлекле, моңлы, әһәмиятле. Төрки халыкларының беренче шигъри әсәрләре Идел буе Болгар чорына ук барып тоташа. Ул чорларда Әхмәт Югнаки, Әхмәт Ясәви, Сөләйман Бакырганы һәм Кылгалиләрнең әсәрләре болгарларның рухи дөньясын байыта. Шулар арасыннан Кылгалинең Кайсай Йосыф поэмасы төрки татар әдәбиятында аеруча киң таралган әсәрләрнең берсе була. Анда заманның әхлакый һәм фәлсәфи мәсьәләләре күтәрелә, гомум кешелек кыйммәтләре алга чыга. Алтын Урда чоры да бер төркем талантлы шагыйрьләрне үстерә. Ул чор шагыйрьләреннән Мәхмүд Болгари, Сәйф Сарайи, Хәрәзми иҗатлары бүгенге көнгә кадәр укучыларда кызыксыну уята. Ә Казан ханлыгы чорында исә татар әдәбияты тарихы Мөхәммәдъяр, Өмми Камал, Кылшәриф кебек шагыйрьләрнең исемнәре белән байый. Татар шигъриятының яңа тарихы югары үсеше 19 гасыр ахыры 20 йөз башына барып тоташа. Бу дәвердә әдәбият мәйданына бүгенге көнгә кадәр актуальлекләрен, шигъри сүзләренең көчен югалтмаган, ылпат, кыю, яңа карашлы шагыйрьләр килә. Дәрдемәнд, Мәҗит Гафури, Сәгыйть Рәмиев, Фәтхи Бурнаш, Мәҗит Думави, Шәйхзада Бабич һәм башкалар. Әлеге исемнәр белән бергә татар әдәбияты алтын дәвергә аяк баса. Алар кешелек дөньясын үзгәртергә, аңа яңа сулышырга омтыла. Яңа дәвердә татар реалистик поэзиясенә нигез салучы, чорның иң күренекле шагыйре әлбәттә Габдулла Тукай. Татар шигъриятендә Тукай иң якты йолдыз дисәк тә ялгыш булмас. Ул татар халкының йөзе кашы. Шагыйрь калдырган иҗат мирасы һәм рухи яктылык безнең милли горурлыгыбыз. Аның исеме татар мәдәниятенең үткәне, бүгенгесе һәм киләчәге белән мәңгегә бәйләнгән. Минем артымда Габдулла Тукай әдәби музее. Аны бүгенгесе көндә чын мәгънәсендә иҗади үзәк дисәм дә ялгышмам. Шаралар, төрле кичәләр, проектлар моңа шаһит. Бүгінгі тапшыруыбыз да бирдән булыр. Әйдә баручы галимнәребез белән Тукай иҗаты, аның фәнни дәрәҗәдә өйрәнелеше хакында фикер алышырбыз. Тукай музеенда әлбәттә бөек шагыйрьнең шәхси әйберләре саклана. Юлда йөри торган кәрҗине, түбәтәе, беренче гонорарына апасына бүләк иткән шкатулка. Бу ядкәрләргә тарихның үзе яшеренгән. Татарстан китап нәшрияты белән инде эш шөгыльләндем. Бик кызыклы, матур китаплар сериясе чыгып килә. Рөхсәт итсәгез, менә аларны да күрсәтер идем. Аның берсе менә шундый мәҗмугай әсәр китабы. Бу китапта Тукайның үзе үләренә, соңгы көннәрдә үзе туплаган, халкына калдырырга теләгән шигырьләре кергән. Мәҗмугай әсәр беренче тапкыр 1914 елда Казанда гарәп графикасында татар телендә нәшер ителә. 1918 елларда кабаттан басыла. 1933 елда Токиода татар телендә нәшер ителә. Ә кириллицада менә бүгенге графикада бары тик берничә ел элек кенә басылып чыкты. Бу китапның тагын бер үзенчәлеге бар әле. Аңа Тукай тормышын, иҗатын өйрәнү буенча иң беренче саллы фәнни мәкалә дә кергән була. Менә ул китапның беренче варианты. Һәм шулай ук биредә
нәшрият 1914 елда фотограф яллап, ул инде Кривам Карезельфагар була Тукай яшәгән авылларга чыгарып җибәрә аны, һәм шул фотолар да әлеге җыентыкка кертелә. Һәм менә бу китапны сату турында рекламалар 20 гасыр башында менә ул яңа өйрәнү юнәлеше. Мәсәлән, анда бер реклама текстын әйтә. Һәр өйдә булырга тиешле китап дип, менә шушы китапны тәкъдим итеп сата торган булалар. Һәм ул 5 төрле бәядән сатыла. Һәрбер йортка барып җитәр өчен, һәр укучының кулына ләксен өчен 5 төрле бәя куела. Иң арзанлысы 20 тиен була, кәгазьнең сыйфатына карап, тышлыкның ничек куелышына карап инде ул 10 сумга кадәр шундый бәя белән сатыла торган була. Тукайны бүгенге көннәрдә нәшер иткәндә галимнәребез китапларның тарихи нөсхәсеннән ераклашмаска тырыша. Күңелле сәхифәләр басмасында мисал өчен иллюстрацияләр, битләрнең бизәлеше дә сакланган. Менә карагыз әле 20 гасыр башында ничек инде модерн стилендәге рамкалар куялар, менә шундый иллюстрацияләр куялар. Без китапны чыгарып кына калмыйбыз, ул иллюстрацияләрнең тарихларын да өйрәнәбез. Мәсәлән, менә бу иллюстрация Тукайның безнең гаилә шигыренә басылып чыккан, һәм менә бу шигырь рәссамны без инде таптык, кем булуын ачыкладык. Ул Харитонов матбагасында эшләгән Зайцев дигән рәссам була. Тукай үзе карап торып рәссамга киңәшләрен биреп ясады. Ләкин рәссам аны алдалый. Бу рәсемнең төп нөсхәсе рус әдәбиятына хрестоматияда Чемберс Белибина рәсеме була. Ул шуны ала да, ана геройларына татар киемнәрен кидерә. Һәм инде Тукай әле соңыннан тагын ачуланып та йөри. Татарлар шәй эчәргә ярата дигәчтен дә бабай кадәрле самавар ясап куярга кирәк түгел иде. Әсәрнең төп герое сине кичкенә генә итеп ясады ди. Әлеге китаплар Тукай мирасын саклауның бер өлеше генә. Фәнни хезмәтләр, музейда узучы әдәби-музыкаль кичәләр, аның әсәрләрен чагылдыручы күргәзмәләр дә исемлектә бар. Ноябрь уртасына кадәр Тукай Петербургта дип аталган күргәзмәне Тукай музеена барып сез дә күрә аласыз. Россиянең данлыклы рәссамнары бөек шагыйребез эзләре буйлап барып, аның әсәрләрен үз хезмәтләрендә чагылдырган. Моны үз күзләрең белән күрү кирәк. 20 гасырның 20 елларында әдәбиятка талантлы яшьләр килеп кушыла. Хади Такташ, Хәсән Туфан, Салих Баттал, Муса Жәлил, Шәйхи Маннур һәм башкаларның исемнәре бүгенге көндә дә иң-иңнәрдән санала. Бу чорда татар поэзиясендә аеруча ода, гимн, марш, баллады жанрлары киң таныла. Шөр фәлсәфәсен, кешенең рухи дөньясын ачуда татар поэзиясы зур роль уйнай. 1930 елларда татар поэзиясы авыр чор кичерә. Әдәбиятта социалистик реализм ысулы урнаштыру поэзияны ярлыландыра. Шулай да Әхмәт Фәйзи, Шәйхи Маннур, Муса Жәлил шигъриятләре чорның алтын баганасына үрлә. Бу дәвердә татар әдәбияты югалтуларга дучар ителә. Хәсән Туфан, Фәтхи Бурнаш, Фатих Кәрим кебек талантлы шагыйрьләр репрессияләнә. Бөек ватан сугышы чорында шигърият үсеш кичерә. Туган ил, ватан кадре кебек һәр кем өчен мөһим булган темалар күтәрелә. Тирән хисләр белән сугарылган ялкынлы шигырьләр туа. Тик бу чор табышлар белән бергә яңа сынаулар да алып килә. Күп кенә язучылар, шул исәптән Муса Жәлил, Фатих Кәрим, Гадел Кутой, Абдулла Алиш һәм башкалар һәлак була. 1960 елларда поэзиягә яңа талантлы каләм осталары, укучы белән иркен телдә сөйләшүче буын килә. Татар поэзиясе темаларга байый. Гамил Афзал, Әхсән Баян, Саҗидә Сөләйманова, Илдар Юзеев, Әхмәт Рәшид, Роберт Әхмәтҗанов, шулай ук яшьрәк буын вәкилләре Рауил Фәйзуллин, Ринат Харис, Гәрәй Рәхим, Рәдиф Гаташ, Кадир Сибгатуллин, Фәнис Яруллин иҗатлары укучыларны рухландыра. Соңрак тагын 10 елдан Мәдәрис Әгләмов, Зөлфәт, Разил Вәлиев, Марсель Галиев, Зиннур Мансуров, Харрас Аюпов, Роберт Миңнуллин һәм башка исемнәр әдәбиятның горурлыгына үрлә. 60 елларда татар әдәбиятына бер төркем булып килгән. Алдарак санап беткән яңа буын шагыйрьләре арасында Фәнис Яруллин үзенең күп тармаклы һәм үзенчәлекле иҗаты белән игътибарны аеруча да җәлеп итә. Аның тормышчан, ихлас шигырьләре беркемне дә битараф калдырмый. Татарстанның халык шагыйре, атказанган мәдәният хезмәткәре Фәнис Яруллинга 85.
Аяныш язмышлы, ләкин төшенкелеккә бирелмәгән шәхесебезне искә алу кичәсе Муса Җәлил музей фатирында узды. Җилкәнеңне җилләр йыкса, йөрәгеңне җилкән итеп күтәр. Нинди генә чиракта да җиңәргә ирен. Көчле рухлылар гына максатка ирешә алалар. Түземнәр генә бәхеткә лаек. Фәнис ага Татарстанның Баулы районы Кызылъяр авылы егете. Шагыйрьнең музей йорты да туган авылында урнашкан. Кичәгә Кызылъярлылар һәм шушы музейның җитәкчесе дә килгән иде. Ул яшь буынны шагыйрьнең тормыш юлы белән таныштырды. Хәле яхшырайгач, су эчерткәч, Фәнис аба шаяра башлый. Кызлар, бигрәк шибән икәнсез. Нишләп мин сезне бердә күргәнем юк иде? Менә терелим генә әле. Кайсы кызны затыйм? Кызлар да әйтәләр, без риза. Терелгән җигит. Һәм шунда бер кашан да аягыма баса алмам дип башыма да китермәгән идем. 67 яшьлек спорт гәүдәле шәп җигет бер ай эчендә 36 килога кала. Һәм бер ай буена госпитальдә аны давалыйлар. Күпме операциялар кичерә. Һәм инде җигет берничек тә ярдәм итә алмыйбыз дип кайтарып җибәрәләр. Умыртка баганан сынган, нерв җепселләре бөтенләй өзелеп беткән. Берничек тә ярдәм итә алмыйбыз. Һәм Фәнис абыйны җибәрәләр туган ягына. Анда хастаханәдә давалыйлар, массажлар ясауны дәвам итәләр. Фәнис абый бик иртә уяна торган була. Иртәнге сәгать 4-тә үк. Шулай уянып киттем, әллә төшемме, әллә өнемме дип торам ди. Чөнки бармаклары селкенә башлый. Гүзәлия ханымның монологын яшьләр дә тын алмый тыңлады. Вакыт-вакыт моңсуланып, кайвакыт елмаеп көлеп утырдык. Радиодан Фәнис абыйны тапшыралар. Фәнис абый үзе турында сөйли, шигырьләрен сөйли, аның җырын әйтәләр, башкаралар. Нурсия апа бакчадан кергәч, әнкәсе әйтә: "Кызым, күреп торам, үзгәләнәсең. Әгәр дә син әле дә шул Фәнискә кияүгә чыгам дигән уең булса, мин риза, мин каршы килмим. Ләкин караны, үзе җыгылган җыламас. Миңа җылап кайтасы булма." Фәнис аганың мирасын онытырга хакыбыз юк. Бу турыда һәрберебез дә хәтерләсә, белсә иде. Шунысы кызык, татар шагыйрьләре һәр дәврдә төркем булып килгәннәр. Әйтерсеңлә, үзгәреш, яңарыш таләп ителгән чорда дөнья аларны махсус тудырган. Чөнки шагыйрь ул көрәшче, хакыйкатьне яклаучы, матурлыкка дан җырлаучы. Узган гасырның 80-90 елларында Рәшит Әхмәтҗанов, Айдар Хәлим, Җәүдәт Сөләйманов, Газинур Мурат, Рукаил Зәйдулла, Нияз Акмал кебек көчле шагыйрьләр шулай бер буын булып килә. Аларның иҗады юлын исә 21 гасыр башында килгән бер төркем яшь язучылар дәвам итә. Яшь шагыйрьләр иҗатында катлаулы образлылык, милли тематика, туган телне саклауга омтылыш өстенлек ала. Алар үз сүзләрен курыкмыйча, шагыйрьләргә генә хас кыюлык белән шәһәр мәйданнарында, вакытлы матбугат битләрендә, бер артлы басылган китапларында җиткерергә омтыла. Луиза Янсуар, Илмира Җәлилова, Гөлүсә Батталова, Ленар Шәйхләрдән башланган яңа шигърият буынын Йолдыз Миңнуллина, Лилия Гыйбадуллина, Рүзәл Мөхәммәтшин, Резида Гобәева, Рифат Сәләх, Эльвира Хадыева, Булат Ибрахимов, Дания Нәгыйм, Фәнил Гыйләҗев кебек талантлы яшьләр дәвам итә. Алар төрле мәйданнарда үзләренең иҗатлары белән таныштыра, чыгыш ясый. Иҗат ул бер әйбер. Аны җиткерү шулай ук иҗат, шулай ук ниндидер эзләнү. Бу минем өчен кызык. Мин башка милләтләрдә ниләр эшләүләрен карыйм, үткәндә ничек булганын, нинди юллар белән эшләгәннәрен белешәм. Әйтик, стадионнар җыйсын өчен ниндирәк шигърият булырга тиеш дип сорау куя яшь буынның үзенчәлекле һәм актив шагыйрьләреннән берсе Йолдыз Миңнуллина.
Классик әдипләребезнең эзләренә бастырып яңа буын килә. Резида Гобаева бүгенгесе көндә шигърияттә генә мәйдан тотучы түгел, әсәрләре аша җыр сәнгатенә дә үтеп кергән иҗатчы. Безнең авыл китапханәсендә Зульфия Халиуллина дигән китапханәче эшләйде. Хәзер инде ул Казанда Ватан Татарстан газетасында эшли. Менә шул безне җыеп алып, ниндер түгәрәк тә түгел инде очрашу ясады. Һәм шунда шигырьләр, балалар өчен шигырьләр язып карарга тәкъдим итте. Biz аларны газета, журналларга җибәреп караячакбыз диде ул. Без инде ничектер авыл баласы шигырь, газет, журнал, ул вакытта газет, журналның дәрәҗәсе югары, анда басылуны күз алдына китерә алмаган балалар, әлбәттә кайтып киттек тә шигырь язып карадык. Мин пси турында хикәя белән бер шигырь язган идем. Аңа Зульфия апа әлбәттә кулын тыккандыр инде, җайлап рәтләп җибәргәндер инде аны. Ләкин мин шуны гына хәтерлим, менә шул гәҗитне ничек мәктәптә минем кулыма тоттырдылар, һәм мин бер коридорның икенче башына кадәр шул газетны силти чапкан идем. Резида Хали Такташ иҗаты белән илһамлануын яшерми. Саҗидә Сөләйманованы нәкъ минем шагыйрәм дип атый. Рифа Рахманның шигырь җыентыкларын яттан белә. Илһам нәрсә ул беләсезме? Илһам ул хис. Шигърият ул бит хис. Кемдер бардыр бәлки теге әйтер сүзне интегеп шигырь юлларына салган кешеләр. Ләкин минем өчен шигърият ул менә чиста хис. Күңелендә дулкынлану бар икән, яраң бар икән, әйтер сүзең бар икән, син аны язасың. Әгәр дә ниндидер хисләр ташкыны булмый икән, син яза алмыйсың чынлап та. Шигырь ул бушану да менә шушы сине борчыган, тырнаган, йөрәгеңне авырттырган мәсьәләдән, проблемадан бушану. Син язгач, сиңа рәхәт булып кала. Ниндидер нәрсәнедер авырай берне кешегә сөйлисе килә бит, сөйләгәч рәхәт җиңел булып китә. Шигърият нәкъ шулай. Син кагазга төшерәсең дә, инде борчуыңны, синең йөрәгеңне кемгәдер ачкан кебек буласың. Һәм җиңеләеп каласың. Резиданы күп кенә чараларның, телевизион тапшыруларның сценарий автор буларак та беләбез. Аның шигырьләренә туган җырлар аерым игътибарга лаек. Һәрбер җырның үз тарихы бар, ул төрлечә. Нигездә без Илмир Низамов композитор белән иҗат итәбез җырларны. Безнең җырлар спектакльләрдән килеп чыккан җырлар. Камал театрына, башка Әлмәт театры булсынмы, Минзәлә театры булсынмы, менә Илмир Калимуллина, Илгиз Мөхәддинов һәм башка популяр җырлаучылар җырлаган җырлар, алар күбесе спектакльдән. Шуңа күрә алар бәлки йөрәккә үтә торган булып килеп чыгадыр, чөнки сюжеттан килеп туган җырлар, алар өчен ихлас хисләр турында. Гади генә мин утырам да әле, менә бүген җыр язам әле дип язган җырлар гадәттә бик нәтиҗәле килеп чыкмый. Без дә үз чиратыбызда Резидәгә бетмәс төкәнмәс илһам чыганагы теләп калабыз. Шартлатып ишекне яба да, сызлану яңгырый һавада. Һәм нукта куела хисләргә. Саташу катышкан тешләргә. Шыгырдап ишекләр ябыла. Һәр кеше шулай бер абына. Әдәбиятта шигырьләрнең муллыгы милләтнең менталитетына, горыф-гадәтләренә бәйледер. Төрле буын шагыйрьләрен берләштергән уртак юнәлешләр, халкыбыз, телебез язмышы, җәмгыятьнең бүгенге халәте, вакыт, мәхәббәт, яшәү, үлем фәлсәфәсе. Шагыйрь күңеле һәр вакыт шул хакыйкатьләрне эзләү юлында бергәләнә, ярсый, изгәләнә. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Без бүген татар шагыйрьләре, татар шигъриятенең милли кыйммәте, үткәне һәм бүгенгесе, туган телне саклау һәм үстерүдәге өлеше хакында сөйләштек. Сез Татарстан 24 телеканалында туган тел тапшыруын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Чаваш челги бурчухне, тонже путмейн. Куда мумелис, истяму И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.